Кайсың син, ярты сәгать акырып йөрим бит инде. О, син монда икән. Что ты на меня смотриваешь? Как тебе дела? Оказывается, ведь синең туган көн. Даже не говоришь. Мин монда полный урманнарга чыктым, чәчәкләр җыйдым туган көнгә дип. Нәрсә дип әйтим? Туган көндә күбрәк исәнлек-саулык телиләр. Яшьләр телиләр бәхет. 90 яшьлек бабаң бу сүзләрне ишетеп алган да, а, бәхет. Кичә бер бәхетне очраттым инде. Сәламәтлек кенә җитмәде дип әйтә ди. Так что, сәламәтлек сиңа, чтобы этот не, безлимиточный булсын. И этот, мин туган көнгә килә алмыйм инде. Сиңа да бер плюсы бар аның. Кеше җыеп ашатып ятасың юк. Так что, не волновайся. Возьми себя на рука. Андый-мондый настроение төшерүчеләр булса, минем кебек әйт, оставь на меня покой диген. Вот и все. Самый главный 48-дә кытыкланып, 50-дә ипләп, 60-та атлап, 70-кә җитеп, 80-не сикереп, 90-ны тутырып, 100-дә йөгереп яшәргә насыйп булсын. Я тебя люблю, вертолет куплю. Так что давай, happy birthday, тую сине. Муа.